Саба докунары телевидениесында барыгызга да хәерле имин кичләр теләп, җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз һәм безгә килеп ирешкән котлау хатлары белән танышабыз. Беренче хатыбызны без Байлар сабасыннан алдык. Байлар сабасында яшәүче кадерле тормыш иптәшем, киң күңелле, тормыш сөючән әтиебез Минна Расих, Минна Рәшид улы Алтынбаевны чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Кадерлебез, без сиңа барыннан да бигрәк корычтай, ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, күңелеңнең язгы кояш нурларыдай мәрхәмәтлелек нурларыннан балкып торуын телибез. Син безнең олы терәгебез, таянычыбыз, сабырлыгың, киң күңеллегең балаларыбызга да күчкән, тырышлыгың мине гомер буе сакландырды. Гаиләбезгә маяк булып торды. Тормышымның һәр мизгеленә рәхмәтлемен. Гаиләбез муллыкта, тынычлыкта, иминлектә яшәсен өчен бар тырышлыгыңны куеп яшисең. Шунлыктан балаларыбызга олы үрнәк булып торасың. Гаилә корып яши башлаганга байтак еллар үтеп килсә дә, әле генә кавышкан кебек безнең мизгелләр. Туганчыллыгың, кешелекле булуыңа, сезнең гаиләгә килен булып төшүгә инандым. Әти-әни, туганнарың якын итеп кабул итте мине. Айруча рәхмәтем аларга да. Минем әти-әниемә дә һәр вакыт ярдәм итеп, якын итеп яши беләсең. Шиксез рәхмәтләрем сиңа, кадерлем. Бүгенге көндә дә туганнарны тигезләп, барлап торасың, төпле киңәшләрең белән ярдәм итәсең. Шушы изгелекләрең өчен Аллаһ безгә гаилә тигезлеге, балалар бәхетен, куанычлы, имин тормыш, бәрәкәт бирсә иде. Киләчәгебездә дә шулай туганнар белән татулыкта, авырмыйча, саулык-сәламәтлектә гомер кичерергә язсын. Һәр туартаң шиксез шатлыклар, тынгысыз иҗади эшендә уңышлар, тән сихәтлеге китерсен. Киләчәктә дә бар яклап та үрнәк әти, безнең горурлыгыбыз һәм таянычыбыз булып, озын гомер кичерүеңне телибез. Тормышның һәр мизгеленә хозурланып, шатлыкларга төренеп, иминлектә яшәргә язсын. Гөрләп яшә, картаюны белмә, куанычта үтсен һәр көнең, йөзләреңдә булсын шатлык нуры, балкып торсын, бер дә сүнмәсен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлшат, балаларыбыз Рәзиф белән Зилә. Минна Расих Алтынбаевны ихлас күркәм юбилее белән без дә котлыйбыз. Үзегез корган матур гаиләдә тигезлек белән бәхетле булып яшәргә язсын сезгә киләчәктә. Güzel yaşa bәхет bilsen güne kaderin yuğaltma bәхет şatlıqның siğa kilgen kaderin seni miğa her vakit
Җырлы бүләк тапшыруына килеп ирешкән киләсе котлау хатындагы матур сүзләр Кече Шыңар якларына юллана. Кече Шыңар авылында гомер итүче кадерле әниебез Зиннәтова Оркыя Халык кызының 65 яшьлек туган көне. Әниебез яшьли тол калып, безне 3 баланы ялгызы аякка бастыра, зур тормыш юлына чыгара. Хәзергесе көндә ул улы Раил, килене Рәзинә янәшәсендә кадерле кеше булып, оныклар сөеп яши бирә. 41 ел фермада сыер савып әниебез бик күп мактау грамоталары, рәхмәт хатлары алды. Хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Кадерле әниебез, гомерең озын булсын, газизебез, бәхетең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң якын һәм иң кадерле. Балаларым диеп üzülеп торасың, кимхур итеп безне йөртмәдең, алтыннан да кыйммәтрәк безгә синең әйткән һәрбер сүзләрең. Тормыш юлың әле дәвам итсен, туктатырга сәбәп булмасын, тик гомернең калган баскычлары моң сагышлар белән узмасын. Авырлыклар да күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер яра да, сәламәтлек, бәхет, шатлык белән озак яшә безнең арада. Кадерле әниебез, сине туган көнең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Гомереңне кайгы-хәсрәт күрмичә, үз аякларында йөрергә насыйп булсын. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчанда сызламасын. Без балаларыңның бәхетенә куанып, оныкларыңа кадерле әби булып яшәргә язсын. Безгә биргән тәрбияң, төпле киңәшләрең өчен сиңа мең-мең рәхмәт әйтәбез. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Иң изге теләкләр белән балаларың Рамил, Раил, Алсу, киленнәрең Гүзәл, Рәзинә, киявең Рамил, оныкларың Фаил, Иделия, Эмил, Илмир, Динә. Бу теләкләргә барлык туганнарың да кушыла. Кече Шыңар авылында яшәүче Оркыя апа Зиннәтованы матур туган көне белән ихлас күңелдән без дә котлыйбыз. Сәламәтлек белән яшәргә насыйп булсын сезгә. Балаларыгызны үз өегездә каршылап, озатып яшәргә язсын. Сыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Ике ясыңдыр инде син, янасыңдыр инде, төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе, әйбәт әниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе, әйбәт әниләр күпле ул, юк шул синең төслесе.
Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән сайын безгә бәхет юрап аласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит әнә безнең өчен бер генә берәү генә. Бездип шатландың син, бездип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әнәй безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әнәй безнең өчен бер генә берәү генә. Бик зур рәхмәт әниемә. Бүгенгә җырлы бүләк тапшыруын шушы урында төгәрләйбез. Барлык туган көн ияләрен ихлас күңелдән тагын бер кат бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән гаилә иминлегендә яшәүләр насыйп булсын һәммә кешегә дә. Сау булыгыз.